Исәнмесез, сез Яңа Гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Ул баритон тавышлы опера җырчысы, Муса Җәлил исемендәге опера балет театры солисты, Алканат рок төркемен оештыручыларының берсе, халыкара конкурслар лауреаты, зур музыкаль әсәрләр, Акбүре, Карапулат, Башмагым, Сөембикә, берсе дә аңардан башка узмый соңгы елларда. Хатын-кызлар аудиториясы аны төрек сериалларындагы шибәр актерлар белән чагыштыра. Татар сәнгатенең искиткеч талантлы, өметле җырчысы Артур Исламов бүген сөйләшергә вакыт тапшыруының кунагы булачак. Сакларга, синең йокыңлы теле сакларга, мәңге бирмәмен сине ятларга. Уртак бәхет насыйп булсын, яшәргә, синең белән бер йортта яшәргә. Nazlı sözler belən dəşərgə, barı sin minə kirək başlarga, Xoylə tarixin bergə başlarga, Birgə eylənib matur qartlarga, Məngə bulurman terək. Сәлам, Артур, бик шатмын бүген мин сине күрергә. Безнең студиябызда ничек хәлләрең? Сәлам, Лилия. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Бик тәтләп, бик тә дулкынланып сезгә килдем. Син искиткеч. Рәхмәт, бик зур. Артур, сөйләшәсе килә бүген шәхси тормышың турында, опера турында, эстрадага килүең турында. Менә син әйтә идең әлеге интервьюларда, миңа опера күбрәк якын, минем тавышым опера өчен дип. Ләкин син соңгы елларда эстрадада бик күп җырлар башкара башладың. Социаль җилтәрләрдә бик күп каверлар чыкты, роликлар чыкты. Менә хәзердә әле премьераң әзерләнә дип беләм инде мин. Нәрсә белән бәйле бу? Нәрсә белән бәйле? Үземә яңа этап ачырга булдым үземдә. Инде гомумән маңа кадәр күбрәк теге классика белән, опера белән кызыксынган булсам, хәзер инде күбрәк үземне җыр жанрына яңа форматта, яңа җырлар белән җыр жанрына чумырга булдым. Эстрада нәрсәсе белән җәлеп итә башлады? Нәрсә белән дә, гомумән үземнең соңгы елларда җыелган җырлар, язылган җырлар күп җыелды. Һәм инде аларны чыгарасы килә, аларны ишеттерәсе килә. Иң мөһиме мәхәббәт турында җырлыйсы килә башлады соңгы елларда. Яшем дә тулгандыр, бәлки менә шундый темаларга, хагаларга инде вакыт килеп җиткәндер. Менә без яшь чакта бит инде бар иде, мин татарча сөйләшәм акциясе, без оештырып йөрсәк, сез җырлыйдырыгыз, һәм ул вакытта бик популяр иде Алканат төркеме. Хәзер җырлыйганның алып баручысы Динә Закирова уйный иде анда, син җырлый идең. Ул заман өчен гаҗәеп зур прогресс иде бу. Гаҗәеп яңа сулыш иде. Яңа формат иде. Һәм яшьләр аңа тартыла иде. Әмма бүген альтернатив музыка гомумән бармы? Менә шул Алканатның иҗат юлын син менә бу татар сәнгатенә кирип калырлык этап дип саныйсыңмы? Шул чакларга кире кайтып, безнең яшьлек елларына кире кайтып сөйләшәсе килә, чөнки ул вакытта менә без яна идек бит инде. Татарча сөйләшү булсын дип, татар альтернативасы булсын дип, гомумән татар теле актуаль булсын дип йөргән яшьләр хәзер бармы әле алар? Беләсеңме син ул турыда? Мин үзем дә синең кебек теге хәзер хәтирәләр белән генә яшим дигән кебек. Шуның өчен Алканатка килсәк, ул чынлыкта да ул яңа проект иде ул вакытында. Без инде дустым Илназ Караев белән эшләгән проект. Әлбәттә, ул үзенең үз чорында булды диргә кирәк, һәм инде үзенең тарихын, үзенең шундый тамгасын калдырды диргә кирәк безнең татар җыр өлкәсендә. Үзенең стиле белән инде каватланмас. Без беренче идек бит инде ул стильне чыгаручылар, шуның өчен ул бик тә шундый күңелле һәм дә иҗади чаклар иде безнең Илназ белән бергә иҗат иткәндә. Бүген көндә мин татар альтернатив музыкасы белән инде кызыксынганым юк. Ул әлбәттә бар дип беләм. Һәм инде аны дәвам итүче яшьләр шулай ук беренчәсен генә мин теге күзәтеп бармагачтан соң күз алдым.
Альтернатив музыка дегенде ул бит бар безнең иң мөһиме шу безнең телебезне, үзебезнең сәнгатебезне җырларда, телебезне шу җырларда саклансын дип эшләгән әйбер бит алар барсы да. Аның иң мөһиме максаты шунда. Безнең телебезне саклауда. Бүген көндә дә беләм бу юнәлеш дәвам иткәнен. Шуны гына әйтә алам. Ул төркем бит сезнең бик популяр иде, ләкин сез ул бик кыска гомерле дисәм ялгышырмын микән? Менә шулай атылып кирдегез сез. 10 ел эшләдегез. 10 ел юбилей эшләдек. Хитларда туда әни өчен. Үскәнгә күрәдер. Бу безнең бит теге яшьмер чакта башланган әйбер. Яшьмер чакта без бит әле студентлар, без 15-16 яшьлек егетләр, әле тормышның нәрсә икәнен белмибез дә. Музыка белән иҗат итәбез, музыка белән гитара да инсе килә. Шул вакытта язылган җырлар, алар менә шулай аны күтәреп алдылар, электреп алдылар ул җырларны. Аннарсы бит инде үсә без инде егетләргә, без инде җитдиләндек, біз үстек, һәм инде һәрбер кешенең үзенең планы, үз тормышын корырга вакыт җитте. Шуннан инде Илназга килсәк, ул аерылып Мәскәүгә, инде ул бизнес өлкәсенә кереп китте. Мин инде үземнең юлымда музыка белән. Шулай юллар аерылды дирәк кирәк. Тормышның яңа этабы. Һәм яңа этабы башланды. Яңа этап, яңа профессиональ этабы башланды дирәк. Seyir yazmış kişe 16 bugün 60 Tiz uqılatırmış kitabı Nige yaşlıklarının anlıyız kaderlerin Şul kitapta uzgaş urdanı Aylarga ilse de ömür yazmışlarım Tuğanlarım benim kanımda Eski surette şu keşkene malay Yılmaya en iyisi yanında Яшьлектән инде җитди этапка кертегез. Менә җитди этап дигәндә безнең республикада бит инде бик җитди проект булды. Үзгәреш җиле дип аталды ул. Аны күпләр ашыгып тәнкыйтьләделәр дә, ләкин син әйтәсең, үзгәреш җиле ул югары форматлы, югары зәвыклы 100 җырны татар тамашачысына бүләк итте дип. Бүген нинди фикердәсең әлеге проект турында? Мин ул проект турында уңай фикердә, чөнки аның кадәр музыкант, аның кадәр беренчедән андагы катнашкан музыкантлар, алар барсы да бөтен дөнья күләмендәге танылган музыкантлар дирәк кирәк. Алар бик тә көчле, алар белән теге эшләүе дә безнең өчен ачыш булды, үзебезне шулай ук профессиональ яктан үстерергә. Һәм инде үзебезнең шушы мирасыбызны җырларга килсәк инде, шушындый яңа форматта тәкъдим итү, миңа калса бик тә шундый кызыклы фестиваль килеп чыкты. Һәм ул үзенең йөзе бар ул фестивальнең, һәм ул шушы театр, опера театры кысаларында эшләнгән проект ит. Һәм ул шушы менә бар, әйтәм инде, Рудольф Нуриев фестивале, Шәйх фестивале һәм үзгәреш җиле фестивале, шундый ук фестивальләргә әйләнеп китте. Һәм үз форматы бар, һәм менә үзенә генә шундый хас формат дирәк кирәк. Югары зәвыклы тамашачы өчен дип әйтергә телисез. Шулай дисәм дә була. Менә заманда бит инде Гаяз Хакы язып калдырган 200 елдан соң инкыйраз дип, һәм менә хәзер санасаң инде кайдыр бер 80 ел калып бара. Һәм менә ничек уйлыйсың, татарлыкны саклау өчен менә без бүген актив тормыш алып баручы яшьләр нәрсә эшләргә тиеш? Саклап калу мөмкинме ул? Әгәр дә сөйләшсәк, әгәр дә җырларыбыз булса, әгәр дә милләт пәрвәрлек булса, әлбәттә тел яшәячәк, аны беренче дә бетереп булмый. Әгәр дә без үзебез сөйләшәбез икән, телебезне саклыйбыз икән, аны бетерә торган түгел. Әмма хәзер яңа татар җырын кем формалаштыра дип уйлыйсың? Татар җырын, яңа татар җырын. Башта бит инде менә Илһам Шакировлар булган, эстрадның ниндидер бер теге.
бикликкә күтәргән вакыттан соң Салават Фатхетдиновлар агыма килеп кергән, Элвин Грейлар килеп керде хәзер. Менә син ничек уйлыйсың? Кем формалаштыра? Бу формалаштыруларын ансын әйтә алмыйм, чөнки һәрбер җырчыны барыбер һәрбер артистны халык үзе артист итә. Халык үзе сөйләп ала аның җырларын, ул җырчыны кабул итәме, юкмы? Барсында халыкка. Безнең максат артистларның халыкка сөйләп алырга мөмкинчелек бирү. Һәрбер кеше үзенең форматында, үзенең стилендә башкара бит инде. Хәзерге җырларга килсәк тә һәрберсенең үзенең йөзе бар, үзенең инде форматы бар. Шуның өчен теге бүген татар җырын кем әйдәп бара дип әйтергә алай дип әйтеп булмый, чөнки дөнья нык үзгәрде. Мәсәлән, 10 ел белән чагыштырсак та, 10 ел элеккеге дөнья белән чагыштырсак, бүгенге көндә һәр атнаны нәрсәләр үзгәреп тора. Һәм менә шушы әгәрдә үзгәрүләргә без аны кабул итәбез икән, һәм үзебез дә шушы потокта булсак, җиңелрәк, әлбәттә, артист кешегә хәзер шундый дөнья, әгәр шул потокта булсак кына без алга бара алабыз. Стилгә килгәндә, җырларга килгәндә инде сораулы. Кем формалаштыра дип сорау. Кем формалаштыра? Бу менә шул формалаштыру дигән сорауга ансына җавабым юктыр. Әйткәнемчә инде, чөнки конкуренция бүгенге көндә 1000 тапкырга күбрәк, шул әйткәнемчә һәрбер шул 90 елларны алсак безнең бер 10 җырчы булса, хәзер алар 1000 җырчы. Һәм шулай шуның өчен кем формалаштыра дигән сорау монда теге минемчә ачык кына җавап биреп булмый, әлбәттә. Бары тик артистларның инде һәрберсендә шулай алга нәрсәдер кертәсе килә икән, инде үзеннән калдырасы килә икән, менә үзенә җавап бирергә тиеш. Нәрсә калдырам мин үземнең милләтем өчен, үземнең иҗатымда? Ул җырлар яшәячәкме? Әллә ул инде шул 1 еллык или 3 көнлек кенә җырлар булып каламы? Шундый сораулар күбрәк бирсәләр, үзләренә җырчылар һәм иҗатчылар шул вакытта алар төплерәк карарлар иде үзләренең репертуарына. Һәм гомумән татар җыр сәнгате ул бит менә бик күп кырлы, шуңа күрә никадәр күбрәк кырлары бар, бриллиантның да бит никадәр күбрәк кыры бар, ул шуң кадәр сыйфатлырак һәм кадерлерәк дип әйтәләр. Син шундый идеяны уйлыйсың инде? Идеяга ышанасың? Ул әйткәнемчә инде ул чөнки теге менә бүгенге көнгә музыка киләсе елга ул актуаль булмаска мөмкин. Чөнки менә дөнья әйткәнемчә шулай үзгәреп тора. Һәм инде шул юнәлештә булсаң, шул үзеңне үзгәртеп торсаң инде, теге яңа эзләүләр булса, ул шул вакытта инде әлбәттә яңа музыка да туачак. Иң беренче чиратта инде сыйфат булырга тиеш. Сезнең күзегез яхшы күрәме? Күзләрне хәзер кулай бәядән бик яхшы табибларда дәваларга мөмкин. Операция нибары 12 минут эчендә генә ясала. Зинин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан Омикрон клиникасына рәхим итегез. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omikron.kz сайтында таныша аласыз. Син менә бүген нинди музыка тудырасың үзең, ничек уйлыйсың? Мин җыр сәнгатендә мин аерам жанрларны. Классика, мәсәлән, рок, һәм поп-рок стильләре. Җыр сәнгате ул аерылып тора инде, классик музыкадан
һәм әйтик бар классик музыка һәм җыр сәнгате. Җыр сәнгатенең юнәлешләре әлбәттә күп. Ул бүләк инде рокка, поп музыка шулай. Мин үземә бүген көндә шундый максат куйдым. Үземнең күңелемә нинди темалар миңа кызык якын. Нинди темалар турында мин җырлыйсым килә. Һәм инде халык тамашачыга шушы темалар белән бүлешәсем килә. Менә шушы темаларга беренче темаларын сайлап алып, шушы темаларга җырлар язу, җырлар иҗат итү. Менә игътибар итсәк, безнең татар тамашачысы һәрвакыт операга гына йөрергә әзер түгел, риза түгел. Шулай дип әйтәсе килмәгән иде. Операга килсәк, ул аерым тормыш, аерым дөнья. Монда татар белән рус, яһүд, татар, чуаш кыстырга кирәк түгел гомумән. Театрның, классик опера театрының үз дөньясы, үз тамашачысы. Шулай ук Камал театрының үз тамашачысы, шулай ук концертларга кеше аерым йөри. Монда барысында кушырга кирәк түгел беренчектә. Опера дөньясына килсәк, ул әгәр дә син опера тыңлыйм дисәң икән, нишләп татарлар операга йөрмиләр? Соң кичкенәдән аларга бераз опера тыңлатканмсың дип сорауга кирәк беренче чиратта. Менә миңа берәү дә тыңлатмады кичкенә чакта. Мин баянда җырлар тыңлап үстем. Опера тыңлар өчен башта кешенең кичкенәдән шундый инде мәхәббәте булырга тиеш беренче чират. Кичкенә чакта ук салып куярга кирәк. Кичкенә чактамы, яисә гомумән ул кешегә классик музыка ошыймы? Менә кемдер ушы китеп классикага тыңлый, башка ягы тыңлый алмый. Менә шундый кешеләр өчен, һәм инде опера жанрын аңлаган кешеләр өчен опера бөтен кеше йөргә тиеш түгел минемчә. Операны һәм театр сәнгатен аңлаган кеше һәм инде шушы тавышларның профессионаллыгын, аларның ничек матур җырлыймы, дөрес җырлыймы, менә шуларның белән аңлый торган кешеләр, алар йөрләр операга. Ул кешеләр эстрада концертларына йөрмиләр дияргә кирәк. Мин теге катырак әйтеп әйтәм, теге аңлашырлык булсын өчен сезгә инде бу төгәл билгеләмә инде. Аңлатырга тырышам инде. Нидә аермасын икән. Шуның өчен теге татарлар операга йөрмиләр. Нишләп? Кемгә ошый, ул әлбәттә бар опера театрына. Ул бит опера театрына беренче чиратта кеше театр сәнгатен карарга килә. Ул бер җырчыга анда бит зур сәнгать, зур шулык театр, чөнки театрда әле музыкаль сопровождение бар, оркестр бар, балет та бар шулык операда. Һәм бөтен сәнгать бөтенесе бер җирдә дияргә кирәк. Шуның театрда бар, музыкасы да бар. Менә беренче чиратта кеше шоу зрелище карарга килә. Шул чәчәкләр сөйләп бирер сиңа, йөрәгемнең сөйе ярсыуы. Шул чәчәкләр сөйләп бирер сиңа, йөрәгемнең сөйе ярсыуы. Симне бик күп халыкара конкурслар лауреаты катнашасың. Чит илләрдәгә чыкканда гадәттә нинди җырны сайлыйсың һәм нинди җырны көтә тамашачында? Ул мондагы тамашачыдан аерыламы, андагы тамашачы? Теге Оештыручы нәрсә сорый, шуны җырлыйм дисеңме әллә? Тамашачыга, чит ил тамашачысына аларның катугы кызыграк. Чөнки мәсәлән, мин үзем белән татар җырларын алам, алар искиткеч керә бөтен җирдә дә. Безнең яхиннарны, халык җырларын, озын көйләрне җырлыйм, мәсәлән. Менә аларны искитмәле әйтеп, чөнки безнең үзебезнең татар музыкасының үз зәвыгы бар. Ул зәвыгы инде үз моңы бар, үз мизматикасы бар. Безгә генә хас, безнең сәнгатькә генә. Шуның өчен ул аерылып тора, һәм ул калган музыкалар арасында шулай ук аерылалар. Калган милләт калган милләтләр арасында да безнең музыка аерылып тора. Шуның өчен алар өчен теге ничектер, ничек матур бер теге яңа бер кебек итеп кабул итәләр инде. Син үзең менә нинди хисләр кичерәсең?
андай iş vaqtda? Андай вакытта горурлык албетте. Мына карар безнең музыкада ничек әйбәт кертә дип. Безнеке бит. Мин бит ватанпәрвәр кеше. Караңгы күзләрне тарата, офыкта кызарып таң ата. Йоклама татарым, сагына ватаным. Без монда шитүгел бу җирдә, торып чык йокыдан турайда. Куллар, куллар! Шакыра безне таң татарым турайда. Hey, мөгәрә! Ясу йөрәк безнең тәндә, чиксез куәт безнең җанда. Тарих ага безнең канда, татар алга, алга, алга. Син менә Прагада узган яшь башкаручылар конкурсында Нәҗип Җиһановның Хайдар ариясын башкардың һәм менә ул вакытта нинди туйгылар иде һәм ничек булды бу менә шул көннәрне искә ала әле? Халыкара конкурсларда бит җиңүгә аласың, аларның барыбер теге кайтавазы әйбәт була. Монда жюрида бөтен дөньяда таланган Владимир Чернов дигән баритон утырадыр иде. Ул инде Метрополитен операсында бөтен дөнья буйлап иң югары теге опера театрларында җырлаган кеше үз вакытында. Һәм инде менә миңа шундый бәхет туры килде, ул мине анда күреп алып, безнең белән шулай дуслашып китеп анда. Ул да баритон, мин дә баритон, һәм инде мин аннан инде Владимир Чернов үзе жюрида һәм минем өчен зур бәхет булды аны белән танышу. Шу Владимир Чернов тарафыннан инде үзенең киңәшләре миңа тәкъдим ителде, һәм мин аның белән без киләчәктә күрешеп, шулай үзенең инде техника буенча теге сорауларын биреп, мин аңа инде әйтегез безгә шундый кирәк, шушы кирәк. Зинһар өчен ничек эшләргә, ничек җырларга һәм шушы сорауларга инде күп шундый ярдәме булды инде. Гомумән Европада татар җырын ишетсеннәр дигән теләк сине ничектер менә гел алга алып бара бугай шундый конкурсларга йөртә. Конкурсларда минем менә шу намус операсына Хайдар ариясын башкаргачтан соң ул аны гала концертка да шунда кеттеләр, ул операның, ул фестивальның. Ул конкурсның һәм инде Чернов үзе әйтте, менә моны син искиткеч җырлыйсың дип. Чөнки мин теге үзебезнең җыр булгачтан соң бөтен җан белән, тәм белән башкарасың, аңлап башкарасың, бөтен тойгы хисләрен белән күрсәтеп, һәм инде менә шул үзеңнең җырын аңлагачтан соң бөтен җырчының бөтен потенциалы күренә. Үзеңнең җырыңны үзеңнең җаны белән җырлаганда, бөтен җырчы инде сахна беренчедә йөрәге белән, җаны белән җырларга тиеш. Инде без үзебезнең җырны мин дә әлбәттә анда начар башкара алмадым берничек тә, чөнки беренчедән горурлык, икенчедән үземнең милләт өчен безнең җырыбызны күрсәтергә тиеш дип. Шуның өчен шундый уңышлы чыгыш булды. Менә барыбер дә гап-гади актаныш егете бит инде. Менә шундый Европа дәрәҗәсендәге конкурсларга барганда үзеңне ничек көйлисең, ничек тынычландырасың, ничек әзерләнәсең. Менә утырады бүген шулай консерваторияны укып бетерүче бер яшь егет хыяллана ди, синеке кебек карьера турында, иҗат турында. Монда бер эшләргә. Бартык үстендә эшләргә, бартык алга барга. Чөнки курыкмаска, бернинди кешеләрдән, бернинди кеше нәрсә әйтә, аларны тыңламаска, бартык үзеңнең ярдә синең максатың бар икән, опера җырчы булырга. Әлбәттә инде беренче чиратта синең тавыш мөмкинлекләре булырга тиеш. Опера инде ул авыр сәнгать, аны теге бөтен техникасын белергә кирәк беренче чиратта. Һәм инде шул тавышым булса, әгәр дә син үзеңә максат куйсаң, менә мин күрәм, үзем опера җырчыгын әйтеп бетте. Барасың алга, эзлисең, табасың, кемдә шөгыльләнергә, зинһар ярдәм итегез, менә ничек җырларга кирәк. Шулай, башкача булмый берничек тә. Монда гына түгел, төрле эштә шулай. Барлык юнәлештә дә шулай. Тавыш мөмкинлекләре дисең, менә бу тавыш мөмкинлекләре кемнән килгән? Шәхсән сиңа? Минем әтием дә, әнием дә бик искиткеч матур җырлыйлар. Бу тавышым әтидән күчкәндер дим. Чөнки анда баритон тавыш искитмәле, бик матур җырлый. Икесеннән дә бирелгән әлбәттә. Җырлы гаиләдән. Җырлы гаиләдән. Син бәләкәйдән җырлыйсың? Кечкенәдән мин шундый җырлы,
Моңлы гаиләдә үстем. Әтием дә, әнием дә шулай бик матур җырлыйлар. Әтием, әнием, туганнарым безнең төрле бәйрәмнәр булса, алай тик артистлар чакыру дигән әйбер булмады. Чөнки бөтенсе артист, бөтенсе дә җырлый, бөтенсе дә бии. Аннан тыш минем абыем, танылган композитор Илгиз Закиров. Яршалда яшәп иҗатта булган. Яршалда яши. Аның кызы Гүлназ Закирова шулай композитор булган көндә. Шуның өчен безнең инде туганнар шулай җыйлай икән. Әлбәттә, анда җырлап тора торган нәселсез. Гөрләп, әлбәттә, инде без бөтенебез җыелып авылга кайтырга тырышабыз. Шул авылда бөтенебез җыелып, инде безнең шу бәйрәмнәр җыелса бик тә күңелле үтә инде. Кызганычка каршы соңгы арада инде сирәкләнә мондай очрашулар. Менә яшь кичкенә чагымнан шул истә калган иң якты хатирәләр шушы бөтен туганнар җыелып инде авылга кайту. Иҗаттан әз генә шәхси тормышка, гаилә тормышына кайтыйк. Тормыш иптәшегез Эльза Заяри белән кыз бала. Үстерәсез дип беләм инде мин, әйме? 2 кыз бала. Инде 2 кыз бала, субханалла. Гомумән, менә сез икегез дә иҗатта бик көчле кешеләр, әйме? Ул да, син дә иҗат итеп торасыз. Гомумән, гаилә тормышы ничек бара? Балаларның иҗатка кызыксынулары бармы? Гаиләң белән таныштыр әле. Гаилә турында күсәргә яратмыйм, шуның өчен тик кыска гына. Әлбәттә, 2 иҗади кеше, 2 көчле иҗат кешесе ничек бергә тора аласыз, ничек шулай мөмкин ул гомумән дигән сорау туа инде күпләрнең. Өйдә конкуренция, эштә конкуренция. Гомумән эштә без үзебезнең эшебезне эшләйбез, өйдә иҗат белән шөгыльләнмәйбез дирәк. Өйдә без гади беренче рәттә ата һәм ана. Икенче фани проблемалар да түгел, фани заботалар дирәк. Дөнья көтү белән мәшгульсез. Дөнья көтү белән мәшгуль, әлбәттә. Шулай ук бар кешенең кебек инде бөтен кешенең дә баласы бар. Бездә инде теге яхшы әти-әни буларга тырышабыз. Шуны гына әйтәм. Иҗатка килсәк, әлбәттә, һәрбер кешенең үз юнәлеше, үз иҗаты бар. Бер-беребезне ярдәм итеп, бер-беребезгә киңәшләр биреп, вокаль дәресләре кирәк икән инде. Мин тыңлыйм, ул мине тыңлый. Шуның өчен шулай башкача мин күз алламыйм. Бер-береңне аңлап, шундый бер баланска киләсең икән, шул вакытта гына матур гаилә тормышында яшәп була. Кызларның иҗатка тартылуы бармы? Алар әлбәттә икесе дә җырлыйлар, бийләр. Мин үземә шулай әйттем, теге әгәр дә үзләренең теләкләре бар икән, иҗатка тартылырга. Аларны бер нәрсә эшләмәс. Менә безнең бер нәрсә эшләтә алмадылар, чөнки без музыкадан башка бер күрмидек. Музыкага кирип киттек, чөнки безнең күрәсең миссия шундый. Синең әти-әниеңнәр синең җыр сәнгатенә килүеңә каршы булмаганнардыр, чөнки Илгиз абый да шактый уңышлы иҗат иткән композитор. Әйе, мин бит әле күп кеше белмим, мин бит җырга кадәр баянчы идем. Баянчы идең? Баян классында, кичкенәдән баян классында укыдым. Әлбәттә, Актанышта башка инструмент була алмый. Чөнки
Иргизавинда баянда ойный, күрше композитор Инсаф Хайбуллин билемиз. Ыктаныш танылган композитор шулай. Ул шулай баянда ойный, кое барга. Шуңа син дә баянда ойна. Баян классына барасың. Вариантлар юк эбик. Баян я баян. Баян, я баян. Шуның өчен мин баян сайладым. Бик авыр сайлау булганбыз. Бик шуның өчен баян классында укыдым да мин соңрак җырлый башладым гомумән. Соңрак ул качан? Соңрак 13-14 яшьтә тавыш үзгәргәчтән соң. Тавыш үзгәргәчтән соң ямьсез яңгәчтән соң тавыш. Син җырлап җибәргәндә бөтен кеше шаккат, димме? Синең тормышта һәр вакыт син нәрсәндер яңадан башларга курыкмыйсың, әйме? Башта баян булган, аннан соң баянны куеп торып җыр сәнгатенә киткәнсең. Аннан соң алканат төркеме туган. Һәм алканатның менә шулай бик якты булуына да карамастан син аңлыйсың, тормышта башка юнәлеш кирәк икән, башка башлый, яңадан башлыйсың. Операга кирип китәсең, уңышлы иҗат итәсең. Бик зур опера әсәрләрендә рольләрең бар синең. Һәм хәзер инде син гомумән тагын яңадан башлыйсың, әйе. Тагын яңадан башлыйсың. Менә шулай гел үземә бер адым алга атларга дип шундый юнәлеш белән яшим. Нинди дә булса яңа ачышлар, үзеңне нәрсәдә өйрәтергә. Бүген көндә барлык бөтен нәрсәдә дөньяда нәрсә генә юк. Бөтен мөмкинчелекләр бар. Үзеңне үзгәртергә, үзеңне яңа күпме китап. Өйрән, укып бел. Өйрән, үзеңне укып, өйрән, яңа телләр өйрән, мәсәлән. Барлык мөмкинчелекләр дә бар бүген дөньяда. Шуның белән кызыклы да бүген көндә дөнья. Менә дөнья сиңа нәрсә белән кызыклы? Артур буш вакытларында нәрсә белән шөгыльләнә? Спортта икәнен беләм син. Спортта әлбәттә. Буш вакытта спорт һаман да шул яңа идеялар белән яшим. Үземә инде яңа идеялар килә икән, менә шундый разработкалар башлана инде. Монда эшләсәм була, монда эшләргә кирәк. Булай эшлибез. Зинһар төнне ашыктырма, бәлки яңадан башларга, безгә яңадан башларга азапланма. Күрсәтмичә чит ятларга, мәхәббәтне кабатларга, саф хисләрне уятырга, яратырга. Менә гел экспериментларда булуың, ул синең социаль шелтәрләрдән дә күренеп тора. Я син бер көн анда кавер җырлыйсың, я икенче көнне ниндер кызыклы оригинал рилс төшереп куясың. Аман социаль шелтәрләрдә син шактый ачык бугай. Хәзер менә бу елдан соңгы вакытта гына әле ул. Соңгы вакытта мин аның белән шөгыльләнә башладым. Аңа кадәр игътибар бирергә вакытым юк иде. Шулай икенче проектлар белән эшләгәч инде. Менә бу елда инде әлбәттә җыр сәнгатен инде мин тәкъдим итә башлагач соң актив рәвештә әлбәттә без бит алып барырга тиеш. Үзем турында син әйтергә тиеш, күрсәтергә тиеш кайда да булса. Соцшелтәлләр алар бик тә уңайлы мәйдан инструмент аралашып тору өчен. Син гомумән үзеңне хәзер сольный артист буларак тәкъдим итәсең тамашачыга. Мин хәзер инде хәзерге көндә Артур Исламов ул җыр сәнгатендә әйткәнчә инде башлап килүче. Яшь башкаручы. Дип әйтеп булмый инде синең тәҗрибәң зур хәзер. Җыр сәнгатенә килгәндә инде менә бу дөньяга мин әйтергә кирәк яңадан башлыйм. Яңа биттән башлыйм. Һәм инде шу яңа җырларны менә инде бу ел иҗат ителгән җырларны күбесен кабул итеп алдылар. Инде менә декабрь аенда безнең беренче сольный концертны әзерлеп башлыйм. Беренче сольный концерт. Ничек алай булды ул? Нишләп өлгермәдең икән син иртәрәк ул сольный концертка уйлаганың бармы ул хакта? Әйткәнемчә бу темалар белән җыр темалары белән бу минем нәрсә турында җырлыйсы килү белән бәйле.
тупланды ул җырлар. Ул җырлар тупланды, ул темалар тупланды. Һәм инде мин урысча әйткәндә созрел үземнең хисләрем белән, тойгылары белән тамашачы белән бүлешергә. Сольный концертка. Сольный концертта алга сольный концерт тиздән шуңа әзерлек башладык. Ниндер әйләнә тирәсендә зур интрига бу сольный концертның да шулай тыйыла. Нәрсә әйтергә телисең? Нәрсә әйтергә телим? Әйе, тамашачыга. Тамашачыга? Без бер караганда бик яхшы беләбез, име Артурны, алканат вакытыннан беләбез, име. Аннан соң оперларда җырлаганын беләбез. Һәм шул ук вакытта бер нәрсә дә белмибез дә кебек. Шунда бит иң кызыгы хикмәте. Күбрәк минем белән якынрак, минем иҗат белән танышасыгыз килсә инде, әлбәттә, минем шы концертында сезне көтеп калам барыгызны. Чөнки наизнанку дигән әйбер бит. Әйе. Шуның өчен бу концертта инде күбрәк якынрак танышырбыз. Ашылып китергә әзерсең. Ашылып китербез бу концертта. Елмай умут күзе уткызы, кидер кары җәһәннәм кызы, карашы белән йөрәккә үтеп, хыялым үтеп, елмай умут күзе уткызы, кидер кары җәһәннәм кызы, карашы белән йөрәккә үтеп, хыялым үтеп, йөрәгем орнында бары күгәл җем төтен. Киләчәктә син үзеңә перспективага күпме вакыт бирәсең, мәсәлән, шулык узаклап гастроль турларына чыгып китәргә, мәсәлән, шулык башкалада бик күп көннәр концертлар куя торган. Бармы ниндидер синең мәсәлән, Артур, син 5 елдан Казанда ким дигәндә 5 концерт куярга тиеш. Әйдә, бу хәзер зафиксируем, бу 5 елдан соң син белән күрешәбез. Алла бирсә. Һәм Алла бирсә. Син миңа әйтәчәксең. Һәм карашакбыз. Минем монда әйткәнемчә минем тырышлыктан торачак. Ярдәм үземә шундый максат куям икән, 5 елдан соң шушы тапшырды без син белән зафиксируем. Әйткән диярсең. Әйткән идең, без аны куячакбыз дигәни. Күрше Теге тапшырды һәм бу тапшырылган. 5 ел үткән. Әйе, 5 елдан соң инде үзгәрешләр булган һәм бүгенге көндә ничә концерт. Кызык бит. Әйе. Әйдә килешү төзебез синең белән. 5 елдан соң Алла бирсә. Моның өчен стимул булачак. Стимул булсын әйе синең өчен дә, минем өчен дә. Әле 5 ел мине дә карап торсыннар. Әйе. Актуаль булып, тамашачыга кирәкле булып. Ягындагы чәчәкләрдәй, һәр кайсыбыз үсә матур гөлдәй, кулдан кулга күчә җылы, өзелмәсен безнең йөрәк җыры. Газиз халкымның иреннәрдә икмәктәме рәхмәт яусын тырыш кешеләргә бу тормышның бүтән яме көчле рухлы батыр кешеләрдә иреннәрдә икмәктәме рәхмәт яусын тырыш кешеләргә бу тормышның бүтән яме көчле батыр кешеләрдә. Социаль челтәрдә килгән берничә сорау бар. Мин сиңа аны укып китәсем килә. Аны инде сиңа еш бирәләрдер. Артур Исламов точно татармы ул? Ул испанецка охшап тора бит. Мин әйтәм, Италиягә барсам, мин итальянец, Туркиягә барсам, төрек. Монда кайсам татар? Монда татар. Мин татар егете. Каяда үзләренеке китеп. Шаталар кайда үзләренеке китәләр. Әйбәт бит инде. Уңайлы. Уңайлы. Һәм шулай ук сөйләшәсе килә, менә синең иҗатта каверлар социаль челтәрдә һәрхәлдә каверлар бик уңышлы бара. Мәсәлән, без бала чактагы Таежный романны син татарча җырлап, ул иң популяр да буга име арада. Әйе, ул популяр. Менә бу гомумән каверлар темасы, көтелмәгән каверлар эшлисең бит инде син, мәсәлән, шулык Фирдус Тимаевның Сандугачы баллада жанрында дип аңладым инде минем бер дә көтелмәгәнчә. Димәк, син ул җырларны үзең менә шулай тоясыңмы? Менә бу каверлар ясау идеясе ничек туды да нәрсәгә кирәк шул турыда сорыйсы килә. Безнең теге татарчада менә шундый төрле стильләрдә булалы дигән әйбер инде бу.
Әлбәттә, инде аны ничек күрсәтергә иң популяр җырларны алып, аларның өстендә, мәсәлән, Әнвәр Нургалиевның җырын рок стилендә ничек була, аны караласың, төрле стильләрдә. Монда әйтәсе килә инде, җыр иң беренче чиратта нинди стильгә карамаса, ул беренче чиратта матур итеп язылган икән, күңелгә керә торган җыр икән. Аны нинди генә стильдә эшләсәң дә, ул барыбер матур җыр булып кала. Шуны гына күрсәтәсе килгән. Yaşar be, oh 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 Pulda büledir, oh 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 Pulda siyadır, oh oh Bana bilsek de şara yok başka Kuyzu kara, kalıtılganlar muhide. Bu şunda eksperiment senin. Bora işlep qarayım әле нәрсә икән бу дип, әйме? Татар җыры шундый төрле стильләрдә була ала дигән әйбер. Һәм ул синең бик уңышлы килеп чыга бугай, тамашачы да бик яратып кабул итә кебек. Барсы да бик яхшы килеп чыкты. Dərdim, güzelme, senin sükanın күз нурым, мама матурым. Әбу синең үзеңнең иҗатыңнан әзрәк игътибарны алып китми мисың? Менә шуны иҗаттан. Бу бит инде әзрәк кенә. Шаяру гына, бу эксперимент кебек кенә, шуның өчен мин теге төпләп моның белән шөгыльләнмим, әлбәттә. Кызык булды менә шулай тыңлап карарга инде. Кутыртып карарга тамашачыны. Менә булай да булды. Аннан төшүтәр без тәрҗемә дә иттек урысча, татарчага. Менә таежный романнан. Тенис Минерика җырын алып китмени елга дип без аны тәрҗемә иттек. Шулай ук Серовның «Как быть» җырын тәрҗемәсе бар. Алар барысында карый аласыз. Бик тә уңышлы килеп чыга. Хәзер без дә карыйбыз. Ул салкын төн кебек, ул тиз ялга кебек, ялгыз айдай төнгө көктә бары мине һаман көтә. Тапшыруыбызның генераль партнеры Омикрон клиникасы сезгә дөньяны барлык матур төсләрендә күрергә ярдәм итәчәк. Ышанычлы клиника, заманча медицина җиһазлары, күз күремен дәвалау бары тик 12,990 сумга. Һәм бик күп канәгать калган пациентлар. Омикрон клиникасы Казанда Зинин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан. Рәхим итегез. Симилә бик тыйнак кына утырсаң да, мин беләм синең җырларны хәзер инде үзең иҗатта итә башлаганын. Сүзләрен, көйләрен, гомумән менә тулайым бу җыр язу процессына ничек кирип киттең, ничек туа башлады ул җырлар менә социаль челтәрдә миңа бик ошый инде башларга дигән яңа җырың. Гәрчә ул бик яңа да түгел буга инде, әйме? Алар башларга җыр инде язылганына аның бер 5 ел гына бардыр. Biz инде сүзләрен дустым шул Илназ Гараев белән язган үз вакытында. Алканаттагы дус. Алканаттагы дустым белән ул алканаттан соң язган шигырьләре бу. Алар бит сыйфатлы эш килгәнгә, алар тиз генә эшләми берсенә. Шуның өчен шулай әкренләп берсе артыннан берсе бара. Әйтергә кирәк, соңгы елда бер 7-8 яңа җыр чыкты. Алар барсы да яңа, аларның күпчелеген инде мин үзем иҗат иткән җырлар. Һәм инде калган тагын 8-10 әле эшләнмәгән, алар эшләнеп баралар. Син әйткәнчә, соңгы арада җырларны үзем иҗат итә башладым. Чөнки теге үземнең тойгыларымны, үземнең әйтәсе килгән сүзләрне үземнән дә әйбәт аңлашу. Үземнән дә аңлашу юк, шуның турысында шулай. Һәм инде сүзләрен дә, инде көйләрен дә үземә язарга туры килә. Бу миңа бу процесс бик тә ошый, ул шундый пазллар җыйган кебек шундый процесс. Инде башта сүзләрен, аннан соң көйн язасың.
Һәм менә соңгылардан булып тиздән яңа җыр чыгачак. Яратамын сине генә дип атала. Премьера бездә бүген. Премьера бүген сезгә кичкенә генә үзегез җырлап китәм. Әйдә. Сөенешем минем, таянышым минем, гомремдәге бәхет гөлем. Сагынамын һаман, юксынамын тамам, синсез караңгы якты көнем. Сине яратамын сине генә сине, тел йөрәгем сине. Гомер буе назлап яшисе килә бәгыркәем. Сине яратамын сине генә сине, тел йөрәгем сине. Гомер буе назлап яшисе килә бәгыркәем. Искиткеч матур җыр, менә хатын-кызның ишетергә теләгән, хатын-кызлар өчен иҗат ителгән, йөрәгенә үтеп кирип сарымай булып ята торган, шуңа күрә Алла бирсә өметле булыр дип ышанасы килә, уңышлы булыр дип ышанасы килә. Гомумән, менә иҗатың, киләчәккә булган планнарың, өметләрең аклансын дип телисе килә. Мин инде сине күптән белгәч, иҗат юлыңны карап баргачтан, хәзер инде ниһаять синең сольный концертыңны барып карыйсы килә, Алла бирсә, насыйп булсын. Һәм иҗат итүдән туктама, һәм менә шундый үзенчәлекле иҗат кешесенә карата бик матур чагыштыру булмаса да, инде штучный товар булган кешеләр кадерле бит инде иҗатта, уникаль булган, кабатланмас булган кешеләр. Һәрбер кеше үзенең ниндидер үзенчәлекле булуы белән кадерле, башкаларга охшамавы белән кадерле. Шуңа күрә синдә бу сыйфатларның барысы да җыелган. Хәзер инде өлгереп җитеп тамашачыга бүләк итәргә генә кирәк үзеңне, иҗатыңны. Һәм шуңа күрә уңышлы булсын, планнарың, хыялларың чынга ашсын дип әйтәсе килә. Амин, рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә үземнең җырлар белән кадерле тамашачымны, инде барлык җанатарларымны җылы, ягымлы җырларым белән шатландырырмын дип ышанып калам. Инде ТМ каналына аерым рәхмәтемне әйтәсем килә, чөнки шу тапшыру белән сез үзегезнең аудиториягызны зурайтасыз, һәм инде шу тапшыру аркасында инде безнең күп артистлар белән халкыбыз таныша, шулай ук яшьләр танышалар. Инде сезгә дә уңышлар теләп каласы килә. Шулай гел туктамаска, алда булсын, яңа тапшырулар, кызыклы тапшырулар туып торсын. Бик зур рәхмәт, рәхмәт иҗатың өчен, рәхмәт бүген әлегә очрашуга килгәнең өчен. Рәхмәт язсын. Сез Яңа гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карадыгыз. Әлеге 1 сәгатегезне нәкъ менә безнең иҗат төркеме белән үткәрүегез өчен рәхмәтемне белдереп, мин Лилия Кадырова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз, тормышны яратып яшәгез. Бер атнадан Яңа гасыр телеканалында кабат күрешербез.